Культабанда эшкуар Василий Терешин ауыл күлен куртымга алып балық күрсәтә. Ләкин юнселдең был шөгыле һуңгы елларда закон тирәһендә куйырган ыгы-зыгыларга алып килде. Сөнки шәхси эшкуар акса алып үрсеткән балыктар осраклы балыкчыларның кәсебенә әйләнеп бара. Бына нисә елдар Василий Терешин гаделлек эзләп полиция, прокуратура тупһаһын тапарга мәҗбүр. Шуныһы был органнарның барыһы ла эшкуар яклы. Сөнки бүген Культабанда балык тоту кеше мөлкәтен урлауга бәрабәр. Балыкчыларда 158 статья буенча явапка тарттырулары ихтимал. Ләкин ошыга тиклем дә Культабанга балыкка йөргән кешеләрне тыеп буламы? Уларды хатта законда кургатмай. Белгечләр билдәләвенчә, бүген Культабанда кыргай балыктар юк. Ул элегрәк авыл халкы күлде үзе тазартып тотканда гына булган хәл. Заманалар үзгәрде, бүген күлдәге балыкты үрсетүгә, уны ашатуга тулыһынча эшкуар Василий Терешин үз аксаһын алган. Тимәк, балыкты тоту һәм хату хукугы ла тик эшкуар ягында. Был вакыйга буенча тикшерү эшләре дәвам итә. Обсуждалась проблема товарного рыбоводства непосредственно КФХ «Терешин». Дело в том, что любители просто-напросто атакуют это озеро, но любительское спортивное рыболовство на данном озере запрещено, так как озеро выдано под товарное рыбоводство. Этот водоем уже более 15 лет находится у него в аренде, и в 2015 году был заключен договор уже непосредственно со Средневолжским территориальным управлением под ведение товарного рыбоводства.